أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Хәзрәт кунакларга вәгазь сөйли. Рамазан айы башланырга 3 атна вакыт калып бара. Кадерле кунакны көткән кебек, без аны тиешенчә каршы алырга тиеш дигән фикердә мәҗлесне оештыручы Рөстәм Ямалиев. Уразага ничек әзерләнергә, нинди кагыйдәләрне истә тотарга, очрашуга килүчеләр әнә шул сорауларга җавап таба алдылар. Ураза тута башлый, намазга беренче тапкыр намаз укый башлый. Без инде менә шул 28нче ел моны үткәрәбез. Без үткәрәбез монда килеп инде Нижнекамскига 2 тапкыр менә без дом теге балалар йортына барабыз, ветеран йортларына барабыз инде бабайлар әбиләрне котлыйбыз. Бер табын артында милли җанлы яшьләр белән татар зыялылары, хәйрия ашына, укучылар, студентлар, аксакаллар, педагоглар чакырыла. Татарлар һәм төрки халыклар милли конгрессы президенты буыннар чылбыры өзелмәвен тели. Яшьләргә өлкәннәрнең үгет нәсихәтен алырга кирәклеген искәртә. Татар тел мөхитенә, татар тарихына, татар телебезгә, милләтебезгә битараф булмаган кеше җыелды. Кем татар теле өчен уйлый, кем аның өчен кайгыра. Менә шуңа күрә инде монда яшьләр дә җыелган, безнең дә өлкән кешеләр дә җыелган. Менә алар аралашып, әзрәк ифтарның, уразаның нигъмәтләрен, сыйфатларын әзрәк сөйләп китәбез дип, әзрәк искә төшерәбез. Рөстәм Фәйзулла Җамалиев безне беренче тапкырына җыймый инде. Без ничәнче тапкыр киләбезне инде монда хәзер әйтеп тә бетергесез. Ул безне һәрберебезне җыя. Бу җыеныбыз безнең дә чәй эчү мәҗлесе булса да, менә инде хәзер якынлашып килүче Рамазан аена әзерләнәбез бөтен мөселман дини кардәшләребез дә. Хәйрия кичәсен оештыручы Рөстәм Ямалиев фикеренчә, мондый очрашулар яхшы тәрбияви чарасы булып тора. Һәр мөселман хата кимчелекләреннән аранып, күбрәк савап эшләргә, мохтаҗларга ярдәм итәргә тырышырга тиеш. Сүз уңайыннан Рамазан ае 1 мартта башлана. Димәк, түбән камылар күркәм табын артында әле бер тапкыр гына очрашмаячаклар. Яшикәле дөньяда вакараны арала саваплы булсын гамәлләр әйтик әйдә салават саллаллаху ала Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям саллаллаху ала Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Вәгазебезнең дә тип чыганагы булып торачак. Инде безнең Аллаһ Тәала безнең истебезгә җикләтелгән Рамазан ае якынлаша. Һәм дә инде Аллаһ Тәала рәхмәте белән бик сахабаларыбызга, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи салам кетип алган аебыз, безгә Аллаһ Тәала тарафыннан гынаһларыбызны кичерелә торган, игелекләр, саваплар җыя торган ай дип аларга игълан итә иде. Һәм дә инде сахабаларыбыз җылый берничә ай алдан дуа кылалар, Аллаһ Тәаләгә мөрәҗәгать итәләр. Я Раббым, шушы Рамазан айларына исән-имин килеп җитеп, шушы уразаларны тотарга, әҗр савапларына ирешергә насип итеп дуа кылалар. Һәм дә инде Рамазан аен үткәргәннән соң да ярты еллап дуа кылалар иде. Я Раббым, Аллаһым кылган гыйбадәтләребезне кабуллардан итсәң иде, әҗр савабын бирсәң иде дип, менә шулай иттереп дуа кылалар иде. Үзебезнең якташларыбыз белән Рамазан аена булган очрашуга җыелдык. Үзеңнең рәхмәтең белән сөйләнгән вәгазьләр белән вәгазьләнеп, үзеңнең рәхмәтеңдә булып, я Раббым, Аллаһым кушканнарын үтәп тигәннәрнең тыелып, һәр барчаларыбызга да мөэмин мөселманнар булып яшәүләребезне насип әйләсәң иде. Мөселман булган хәлдә генә үзеңнең хузурыңа кайтып, җавап биргән җаннардан ит. Я Раббым, Аллаһым, үзеңнең рәхмәтең белән каршыңа килеп басканда саф иманнарыбыз белән, якты йөзләребез белән, гамәл дәфтәрләребезне уң кулларыбызга алыякларыбыздан алып, сират күперләрен җиңеллек белән кичеп, вәгъдә кылган җәннәтләреңә ирешүләребезне насип мәясәр кылсаң иде. Я Раббым, Аллаһым, илләребезгә, көннәребезгә тынычлык биреп, я Раббым, Аллаһым, үзеңнең рәхмәтең белән гаиләләребезгә, балаларыбызга мәгърифәтеңне, хидаяәтеңне бирсәң иде. Я Раббым, эшләп тапкан малларыбызны хәерле урыннарга гына урнаштырып, үзеңнең, я Раббым, Аллаһым, рәхмәтеңә ирешсәк иде. Я Раббым, Аллаһым, үзеңнең рәхмәтең белән бу дөньяда яшәгәндә дә, ахирәттә дә яраткан кылларыңнан булып, менә шушында утырган бердәм булган бер я Раббым, Аллаһым, җәннәт нигъмәтләрең белән нигъмәтләнгәндә дә шушылай бер сафта, бер нидә булып, я Раббым, Аллаһым, бер мәҗлестә булып утыруларыбызны насип мәясәр кылсаң иде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу
أكبر. Һәм инде бу елда без менә шундый матур итеп табыннарны монда җыярга булдык. Как урыслар әйткәнчә, переняли опыт из Москвы вот здесь. Шуңа күрә инде шулай безнең монда Түбән Кама җирлегендә эшләү килеше якташларыбыз бар, кемнең эшләгән бик күп күренә. Әлбәттә, бөтенебез менә монда җыелган кешеләр, алар татар мөхите өчен, татар теле өчен, татар тарихы өчен эшлиләр. Татарлар һәм Төркия халыклары милли конгрессы рәисе Ямалиев Рөстәм Фаиз исеменнән. Шуңа күрә Рәсми апа, менә шунда килгән. Төрле өлкәдә эшлиләр кеше. Кемдер китаплар яза, кемдер шигырьләр яза, кемдер театрда уйный. Шуңа күрә инде рәхмәт хатымны Альберт Хәмзә улына бирәсем килә. Ул безнең Фамилия исемендә татар драм театрында эшли. Шуңа күрә хөрмәтле Әнфисә Зиннур кызына бирәсем килә. Ул безнең Илапханалар берләшмәсен дә эшли. Бик зур рәхмәт әле сезгә. Менә ифтарның мәгънәсен, иштәлеген, шуларны инде менә хәзрәт монда, хәзрәткә сез сораулар да бирәләсез. Менә ул күп нәрсәне сөйләде, аңар сораулар бирегез, менә нәрсә ул ифтар вакытында, нәрсә ярай, нәрсә ярамай инде, шулай бит инде. Менә безнең Мәскәүдә бар бик жақын дус инде Валерия Порохова. Ишеткән бар аны да? Ул Коранны тәрҗемә иткән. Менә ул гел аның белән без аралашадыр. Соңгы очрашуы аның бездә булды. Шул соңгы очрашуда шул бик кызык нәрсә әйтте. Ул менә була бит инде безнең шундый эшләр, авыр эшләр, мәшәкатьле эшләр, катлаулы эшләр, без алар җыела, аннан соң дип торабыз да, кайчан эшләргә аларны. Шулай бит инде. Ниндидер язулар, ниндидер тәртип язулар. Шул Порохова әйткәнчә, мин ел буе шул эшләрне ураза айына көтәм дие. Ифтар нигә без анда булды җыелабыз, менә без үзара да хәзер менә сөйләшәбез. Ничек ул ифтарга менә калды хәзер ничә көн? Нинди безнең ниятләр, нинди безнең хисләр, нәрсә турында без уйлыйбыз. Шулай итеп инде менә шундый максат, шундый бүгенге кичнең максаты шул инде. Ярар, Алла бирсә җыелып ифтарда без ел сайын Нижнекамскида да 28 ел үткәрәбез да. Шуңар инде Алла бирсә шырашып монда тагын җыелырбыз әле. Рәхмәт, Рөстәм дустым, монда җыйганың өчен, шулай безнең яшьләребез белән милләттәшләребезне берләштергәнең өчен бик зур рәхмәт. Менә әйтеп киттеләр, Рамазан ае килеп итә. Мин инде бөтен татар конгрессы системасында эшләгәчтен күп нәрсәләрне күрәм, беләм. Менә безгә ныграк берләшергә кирәк татарлар. Бер-беребезгә гайбәт әйтмичә, бер-беребезне ихтирам белән. Нәрсәдер җаңгыр сүз әйтелсә дә аны гафу итеп, үткәреп җибәреп, шулай эшләргә кирәктер диләр. Һәр нәрсәне җыелышып, күбрәк җыелышып, аңлашып, берләшеп, безнең нинди бай, уңган, чиреп беткән бай татарларыбыз бар. Аларны да монда чакырып, аларны үгетләп, аңлатып бирсәк, безгә җиңелрәк булыр. Мин үзем беләм, ничек менә бөтен татар конгрессын Рөстәм Фаиз үзе белә, нинди чыгымнар чыгарга кирәк, нәрсәләр эшләргә кирәк. Менә Гөлсина Ибрагимны үзе дә белә аны, Ак калфак ничек алып бара. Бөтен җирдә чыгым чыгарга кирәк. Менә аларны шушы байлар кырыйбызда булса, ак кайныбызда алгарак китәр. Бүтән эшләрдә алгарак китәр. Менә шуның өчен без бергәләп кырыйбыз да, шундый җегетләр, уңган булган җегетләр, эшмәкәрләр бар икән, ап килегез. Алар белән уйлашып, без аларга бит бүтән яктан да ярдәм итәләбез. Рөстәм әпәт, сиңа кат-кат рәхмәтемне әйтәм. Давыт, икегез дә бик матур эшлисез, яшьләргә бик зур рәхмәт. Аңлаганнар өчен бергә булыйк, бердәм булыйк. Хезмәт итик халкыбызга, динебезгә. Рәхмәт. Саллаллаху